Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ярдәм Милли Ислам Хәйрия фонды эшчәнлеген яктыртучы видео журналының узып баручы 2016 елга соңгы чыгарылышын тәкъдим итеп, һәр барчагызга да хәерле имин гомерләр, күңел тынычлыгы телисем килә. Сезнең белән мин Эльвира Ибраһимова. Декабрь башында без һәр елны инвалидлар көнен каршылыйбыз. Ярдәм фонды әлеге категория кешеләр тормышы белән янып яшәүче фонд буларак бу көнне аеруча җанланды. Бу көндә мәчетебезнең кунак залында 4 төр инвалидлар, күз нурларын югалтучы, күрмәүчеләр, ишетмәүчеләр, ДЦП, терәк хәрәкәт системасы авырулары һәм Киров районының Юдино бистәсе инвалидлар оешмасы вәкилләре чакырылды иде. Ярдәм мәчетендә һәр вакыттагыча нинди генә авыру булуына карамастан кеше үзен тулыканлы тормыш алып баручы, сәламәт итеп тоя. Биредә эшләүче хезмәткәрләр генә түгел, хәтта диварлары да безгә карап дустана елмая. Күз кысадыр сыман диялар. Мин Мариэлдан килдем, Бәрәңге авылыннан. Монда шул хәтле рәхәт, кайтып китәсе дә килми. Эй, сез матур кызлар, не качарсыз, эргәремне яллар алмассыз. Мәчет ашханәсендә бәйрәм уңаеннан махсус әзерләнгән хәләл ризык, тәм-томнар тулы табын артында рәхәтләнеп аралашып, хәл-әхвәл белешеп кенә калмыйча, үз һөнәрләрен дә күрсәтте алар. Кемдер җырлады, кемдер үзе иҗат иткән шигырьләрен сөйләде. Инде без ярдәмлеләрнең декабрь аенда гына түгел, елның һәрбер көнендә дә Аллаһ тарафыннан сынауга дучар ителгәннәрнең тормышларын ямьлерәк итәргә тырышсын иде һәрбер кеше диеп, бөтен дөньяга ишеттерәсебез килә. Ярдәм укыту тернәкләндерү үзәге турында төрле чыганаклардан ишетеп, аның эшчәнлеге белән якыннанрак танышу нияте белән мәчетебезгә килүчеләрнең саны көннән-көн арта бара. Инде ярдәмдә бер булган кеше аңа җай чыккан саен кабат килергә омтыла. Ярдәм укыту тернәкләндерү үзәгенә чит өлкәләрдән килеп тәҗрибә уртаклашырга теләүчеләр дә, Русиянең, шулай ук Татарстанның төрле төбәкләреннән җыелып экскурсиягә килүчеләр дә байтак. Казан шәһәре мәктәпләре укучылары, югары уку йортлары студентлары, оешма предприятиеләр хезмәткәрләре дә җыелып килә. Журналистлар бик ярата мәчетебезне. Күптән түгел Балтач районының Түнтәр авылыннан Рәфкать абый Зарипов мәчеткә йөрүче апаларны җыеп алып килгән иде. Сездә башкарылган зур эшләрне телевизордан карап бик кызыга идек, күрәсебез килә иде диялар. Мәчетебез эшчәнлеге белән якыннан танышкач, дөньяның мондый җирдә була икән дип гаҗәпләнеп кайтып киттеләр. Мондагы эшләргә без таң калабыз инде, шушындай бик зур, шушындай ярдәмчел бөтен инвалидларга шушындай зур ярдәм күрсәтеп, хезмәт күрсәтү ул Ходай тарафыннан бик зур бәяләнер дип уйлыйм. Ходай сезгә тагын да ярдәм бирсен. Без Алла бирсә, алга таба да килербез әле монда. Искиткеч эшләр эшләнә икән монда. Кешеләргә искиткеч яхшы караш. Аллаһ Тәгалә риза булсын. Ярдәм мәчете һәм шул исемдәге үзәктә Казан экскурсия эшләре делегациясе булды. Казанның тарихи һәм күренекле урыннары белән якын таныш әлеге белгечләр мәчеттә беренче тапкыр булулары. Экскурсия кысаларында алар биредә Ярдәм фонды тарафыннан башкарылган социаль мөһим эшләр күләмен күреп гаҗәпләнделәр. Күп кенә үз эшләренең остасы булган экскурсия йөртүчеләренә үзәк эшчәнлеге белән танышу, Милли Ислам Хәйрия фонды гамәлгә ашырган социаль юнәлешләрне күрү зур ачыш булды. Кунаклар алынган хисләр белән уртаклашырга әзер. Күпләр исә туристлар өчен әзерләнгән маршрутка ярдәм мәчетен кертергә исәпли. Декабрь аенда Казанда Россиянең миллионлы шәһәренең 5нче яшьләр саммиты оештырылды. Саммитта илнең 14 шәһәреннән вәкилләр катнашты. Алар арасында Яшьләр иҗтимагый оешмасы, дәүләт органнары вәкилләре, яшьләр сәясәте учреждениеләре бар иде. Чара программасында төрле хәйрия оешмалары һәм социаль объектлар белән якыннан танышу каралган иде. Катнашучылар сүзләренчә, ярдәм үзәге белән танышу һич кенә дә артык булмады. Һәркем биредә мөселман хәйриячелеген өр-яңа яктан ачтылар дип белдерде кунаклар.
Мәскәүдә узган уңыш 2016 эшлекле хатын-кызларның 12-нче Бөтен Россия конкурсында Ярдәм фонды вице-президенты, тернәкләнү үзәге җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдинова почетлы диплом һәм Алтын кош иҗтимагый танылу премиясенә ия булды. Искәртеп узабыз, әлеге зур исем федераль төбәкнең 7 лаеклы хатын-кызына бирелә. Мәликә ханымга 2 номинациядә җиңүче дипломы тапшырылды. Алар Россиядә хатын-кыз җитәкләгән иң яхшы иҗтимагый оешма һәм милләт сәламәтлеге милли проектын оештыруда катнашу һәм гамәлгә ашыру номинацияләре. Конкурста катнашучылар Мәликә ханымның 10 тәрбиягә алган сабый өчен иң газиз кеше әни булуын ишеткәч, аяк үрә басып, әлеге олы җанлы ханымны алкышларга күмделәр. Левченко бистәсендә урнашкан Сөләйман мәчетендә Мәүлид үткәрү мөһимлеге хакында сөйләнелгән җомга вәгазеннән соң Мәүлид ән-Нәби бәйрәме уздырылды. Мәчет мәхәлләсе кешеләре һәм кунакларын мул ризыклар белән сыйладылар. Бәйрәм кысаларында Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлламның тормышы, дөнья тарихына салган изе хакында чыгышлар булды. Пәйгамбәребез тормышын ирәнгән, шуның белән яшәгән һәркемне Аллаһ ылласын дип чыгыш ясады атаклы абыстай Әлмирә ханым Әдиятуллина. Ул учиратында традицияләрне яңарту юнәлешендә зур эшләр алып барган дин юлбашчыларыбыз һәм ил җитәкчелеге хезмәтен югары бәяләде. Әлеге традицияләр кысаларында бәйрәмдә изге Коръәннән аятлар укылды, пәйгамбәребезгә салаватлар әйтелде, чара дуга белән тәмамланды. Ярдәм тернәкләнү үзәгендә укуларда катнашкан күз күремнәре начар шәкертләр һәм ДЦП белән авыручы якташларыбыз инвалидлар арасында шәһәр спартакиадасында катнашты. Бәйге инвалидлар декадасы кысаларында күрмәүчеләр өчен мәдәни спорт тернәкләнү комплексында узды. Ярдәмне тәкъдим итүче спортчыларыбыз гомум команда зачетында беренче урынга лаек булды. Аерым алганда өстәл теннисы буенча Имран Чибугаев, дартс буенча Ринат Алиев икенче урынга лаек булдылар. Арым рейслинг төрендә Раил Мифтахов шулай ук көмеш медаль иясе булды. Иркинжон Тураев исә барлык төрләрдә дә пьедестал баскычында иде. 18-нче сонлы төзәлү колониясенең Нур мәчетендә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлламгә багышланган семинар узды. Аны уздыру инициаторы булып хөкем ителгәннәр үзләре чыкты. Семинар кысаларында алар Мөхәммәд пәйгамбәр тормышына багышланган үзекләр әзерләде. Аның холкы, яшәеше башкалар өчен үрнәк булып торганлыгын раслаучы дәлилләр китерделәр. Семинарда мөселманнар диния нәзарәте, Россия Ислам институты вәкилләре, атнага 2 тапкыр мәчеткә килүче Ярдәм мәчете имамы Фәнис хәзрәт Мингараев та катнашты. Өстәлдә тәм-томнар, кунаклар алып килгән дини әдәбият бәйрәмне тагы да тулыландырды. Чарадыга һәм Коръән китабын тарату белән тәмамланды. Ярдәм мәчетендә шукрак телсезләрнең никахы узды. Имам әйткән сүзләрне яшьләр һәм кунаклар йөрәгенә җиткерергә сурда тәрҗемәче ярдәм итте. Махсус ишарәләр ярдәмендә Адил һәм Мәдинә ла илляһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ кәлимәсен әйтеп, мин кияүгә чыктым, мин алдым дип күптән көтелгән хисләр белән уртаклаштылар. Адил белән Мәдинәгә бер-берсенең самими килүен, балаларының шат авазын ишетергә насыйп булмаса да, чын мәхәббәткә сүзләр кирәкми. Алар өчен иң мөһиме уртак гаиләләре барлыкка килгән йортка китерүче Аллаһ ризалыгы, мул бәхетләр насыйп булсын үзегезгә. Казан дәүләт федераль университетында Россиянең заманча ислам хукукы һәм икътисады дип аталган 3нче халыкара кышкы мәктәп узды. Шөгыльләрнең төп темасы агымдагы елда хәзерге заманда ислам икътисады хәйриячелек модельләре үсеше сорауларына бәйле булды. Түгәрәк өстәл кысаларында мәктәптә катнашучыларга Ярдәм фонды хәйрия эшчәнлеге һәм социаль юнәлешләре тәкъдим ителде. Быелгы декабрь үзе эчендә тагын бер улы көнне Мәүлид бәйрәмен саклый. Һиҗри ел исәбе буенча Рабигуль әүвәл аеның 12нче көнне ислам дөньясында зур тантана. Быел ул декабрьнең 1нче 10 көнлегенә туры килде. Бу көнне сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу галәйһи ва сәллям дөньяга килә. Мәүлид сүзе гарәп телендә туу дигән мәгънәне аңлата. Халык телендәге әлеге айның Мәүлид ае буларак урын алуы шуннандыр. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһ субхана ва тәгаләнең киң рәхмәте белән шушы матур мәҗлескә җыелдык. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Дини остазларыбыз фикеренчә, ошбу айда без мөселманнар исламият буенча белемебезне арттыруга, шул исәптән Рәсүлебез тормышын, аның тарихын өйрәнүгә зур игътибар бирсәк, бик күркәм була. Шуны истә тотып, Ярдәм фонды 2 көн рәттән исламны үстерүгә үз өлешен керткән мәртәбәле иманлы бәндәләрне, башкаланың Киров һәм Мәскәү районы мәхәлләләренә йөрүче мөселманнарны, үз мәхәлләбез халкын зурлап Мәүлид бәйрәменә җыйды.
bizga Alloh taolo Haq taolo payg'ambarimizni Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamni yer yuzine jiberdi, xalqlikni ko'rsatish uchun, Qur'onni bizga yetkazirish uchun. Shunga ko'ra biz bek rahmatli Alloh taolo shunday bizning dinimiz bor, chista dinimiz bor, ham shu dinimizda nik bularga bizga baribizga da kerak. Hem sizni shunday Mavlid ayı bilan, payg'ambarimizning tug'u ayı bilan tabrikleyim. Albatta bu bizning için şadlıklı ay, çünkü biz bek yaratamiz bizning payg'ambarimizni, ana o bizning için o'rnak. O bit o'zi yetimde bo'ldi. Onun ko'pmi qayg'ularni ko'rdi, bala qayg'ularini da ko'rdi, boshqa turli narsalarni ko'rdi. Nechik shu dunyoda yashagan vaqtda nechik uni huzurga kerak, ul o'z turmushi bilan ko'rsatdi bizga. Ham biz shu uning turmushini o'rganib, o'zimizni de diristlikdir jamoat ham bu bayramdan so'ng tag'in da ko'proq etib salavatlar aytib boshlaylik, amallar qilaylik. Çünkü bu bizning ishi, bizning Alloh taologa yaqin ayırıga bir sebep bulsun. Ярдәм мәчете хатасындагы Актирмә мәхәллә халкының яраткан кунак йорты ул. 200 кеше рәхәтләнеп бәйрәм итә алырлык шушы залга тагын да нур истеп, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга салаватлар, аның тормышын чагылдырган мөнәҗәтләр яңгырады ул көн. Аның тормышыннан гыйбрәтле кызыклы вакыйгалар яңгырады. Сираф әне буенча викторина узды. Шунысы сөендерә, Рәсүлебез тормышына кагылышлы сорауларга иң күп һәм төгәл җавап бирүчеләр ярдәм укыту тернәкләндерү үзәгенең Коръәнне яттан өйрәнүче шәкертләре булды. Остазлары Зиярат Шадавидов. Bayramlarınız mübarek olsun. Kutluyoruz. Sağ selamet olunuz. İzgi Mevlid ayında 12. kişinde doğdu nurlu peygamber söyündürüp varsında tuğaçta ol peygamber başın secdege idi La ilahe illallah deyip bir parmağını göterdi Merhaba ya merhaba jir yüzün nurga gömdün Merhaba ya merhaba mecusutunu söndürdü Ярдәм укыту тернәкләндерү үзәгендә узып баручы 2016 ел ишетү буенча инвалидлар һәм шулай ук сөйләшә, ишетә алмаучы кешеләр өчен оештырылган курслар белән төгәлләнде. 19 декабрьдән 20-нче кадәр ярдәмдә алар өчен курслар оештырылды. Кешенең иң мөһим сәләтләреннән берсе булган ишетү буенча кыенлыклар кичергәннәр белән эшне Мәликә ханым Гыйлметдинова һәм Илдар хәзрәт Баязитов 2004 елда башлап җибәргән иде. Сәламәтлекләре шикле мондый кардәшләребезгә җәмгыять игътибары бик аз. Шулай да фонд чакыруына битараф булмаганнар исә канәгать калдылар. Үзәккә килү һәм яшәү программасы төрле чара һәм шөгыльләргә бик бай иде. Бу физик тернәкләндерү, аралашу, экскурсия, кулланма иҗат һәм башкалар. Курслар кысаларында һәрчак янәшәдә мөгаллимнәр белән берлектә профессионал синхрон сурды тәрҗемәче дә эшләде. Мәүлид айы, изгелекләр айы узып бара. Оҗмахка керергә барыбызның да хакы бар, тик аның юлларын гына белеп бетермибез. Мөхтәрәм кардәшләр, ярдәмгә мохтаҗ булганнарга, күрмәүче, ишетмәүче, сөйләшә алмаучыларга яки башка төрле кимчелеге булган кардәшләребезгә карата мехрибанлы булу, игътибарлы булу аның туры юлыдыр. Аларның дугасына ирешергә омтылыйк дигән теләктә мин Эльвира Ибраһимова сезнең белән сау булашам. Алда безне имам сүзе сәхифәсе көтә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqillah Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selimu taslimen emme ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah'a şükür. Allah haq subhanahu ta'ala'nın nasibi bilen tağın bir kuruşlarimizni Rabbimiz subhanahu ta'ala nasip eylegan ekan. Şu kuruşlarimizni Allah subhanahu ta'ala bereketli etse idi.
Шушы сөйләнгән сүзләребез һәммәбезгә дә бер үгет насихат булса иде. Хәерле сәгатьтә мөмин мөселман кардәшләребез, керешик әле сөйкеле Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәләту вәссәлам безнең әйткән тәүге мәшһүр сүзләренә күз салып карыйк. Карыйк җәмәгать. Сөйкеле Рәсүлебез Мөхәммәд галәйһиссәләту вәссәлам үзенең бер мәшһүр хадисендә нәрсә дип хәбәр җиткерә? Бу тормышта һәр кайсыгыз көтүче һәм үз көтелеге өчен җавап бирә дип хәбәр китерә. Хәзер уйлап карыйк җәмәгать. Менә без Аллага шөкер, тормышыбызда көндәлегебезне үткәрергә тырышабыз, эшлибез, тырышабыз, ә шул ук вакытта уйлап карыйбызмы соң? Әгәр дә без гаилә башлыгы икән, үзебезнең гаиләбез өчен, әгәр дә без әле әти-әнинең баласы икән, әти-әни өчен, әгәр дә үзебез Аллага шөкер әтиме, әниме, туганмы, янәдән җаваплылыгыбыз бар икәнлекне, һәм инде без әйләнә тирәбез өчен җавап тотучылар икәнебезне без уйларга тиеш түгелмени соң? Шушы мәсьәләне уйлап карасак, җәмәгать, без булганның кадерен белеп, Раббыбыз Субхана Тәгалә тарафында тагын җавап бирәсебез бар дип, күбрәгрәк дәрәҗәләргә ирешүебез тиешле түгелме? Шушы мәсьәләне онытмыйк. Шушы хакыйкатькә бар игътибарыбызны җәлеп итик. Шушы хаклыгыбыз, шушы гамәлебез һәммәбезгә дә дөньяда дөнья бәхете, ахират сәгатендә ахират нигъмәтләре булса иде, һәм Алла Субхана Тәгалә һәммәбезне наразы була күрсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.